күйеуге шығарға тәқдим жасадылар. Аллаға шүкір қызым. Тез арада тамадаға шолтыратық. Теге Сүбереше топағыны хатırlайсың мы? Yok. Eyде Татар Продакшн егітлерін чоқырабыз. Заманча, креатив туйлар. Татар Продакшн Qozonda. Телефон 250 111 8. Сәлем достар! Сәлем ТМТВ-ні қараушы кішілер. Бұл Рамиль һәм Руслан. Бізні әлі қуып шығармадылар. Сәлем шаллы яшьләре! Сәлем Qozon татарлары. Привет, московские татары! Сәлем дуңғыз итін ашамай тұрған, дуңғыздан шашлык ашый тұрған татарлар. Сәлем Антонио Фагундасның кім икәнен біле тұрған кішілер. Әбилер, сәлем! Сәлем Вероника Кузнецова! Сәлем Вероника Кузнецова! Нишләп син аны 2 тапкыр айттың? Бей, алар икәү бит. Ярый, башлап җибәрәбез. Шуп шарт. 1, 2, 3, киттек! 5-нче урын Айдар Галимов. Син минем жанымның 50%. Яртысы. Яртысы. Қара, нешек кинет келіп шықты ма? Руслан, ул теләсә қойдан шулай килеп чыга ала. Син минем жанымның яртысы, яшисең йөрәгем түрендә. Браво! Әфәрин Айдар абый. Клипны автосалонда төшергәннәр. Чыгармаганнар бугай машина белән. Сөйләшелмәгәннәр. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың. Айдар, син башкорт түгел, син нишәр аңладыңмы? Бу чәчкәләрне мин сиңа концертта биргән идем. Ай-ай-ай, экономный, ай-ай-ай. Без икәү аерылмас парканнар, беркем дә керәлмәс арага. Хәсрәтне бүлләр без икегә, чит яклар тосалса ярага. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән. Дөнья бу бармы юл гел тигез, шатлык бар тормышта кайгы бар. Ал кояш булып мин балкырмын, күгеңне капыласа болытлар. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән. Мәфтуха! Күрдеңме ничек алар машинаны матур иттереп чәчкәләр белән бизәгәннәр? Анда синең дәгән чәчкәләрең бар, аңладыңмы? Айдар шундый. Шуңа пенсиямны әрәм иткән булдым шунда. Өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән.
Шәп клип, ай-я. Рәхмәт, Айдар абый. Руслан, а сен беләйдеңме? Кайчандыр Земфира, танылган җырчы, Айдар абыйның кастингыннан үтә алмаган. Булмас. Әйе. Кызыл русал. Айдар абый, сәнмесез, ярыймы? Исәнмесез, әйдә кирегез. Земфира Рамазанова. Ага, әйдәгез, башлабыз. Пожалуйста, не умирай. Юк. Дөрес җырлыйбыз. Пожалуйста, не умирай. Или мне придется тоже. Тоже. Хочешь сладких Хочешь. апельсинов? Апельсинов. Хочешь? Юк. Айдар абый, алыгыз Земфира өчен. Рәхмәт. Сәхнә сезнең өчен түгел. Сәхнә минем өчен. Кызыл розалар. 4-нче урын. Венер Салимов. Хыялда син. Күрдеңме? Нинди моңсу егет. Моңсу. Минемчә ул тормышта да шундый. Әйдә тикшерәбез. Әйдә. Алмаз, сиңа мирас калдырдылар. Алмаз, синең кызың туды. Алмаз, сине директор итеп куябыз. Алмаз, сиңа Ландыш Нигъматҗанова гашык. Алмаз, аракы эчәсеңме? Төшләремдә бик еш киләсең син, елмайганыңны һәр чак күрәм. Алсу таңда сине эзләп бәгърем, бергә йөргән болынга киләм. Мин сине Земфир кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине эзлим һәр кайда. Син генә белмисең әле. Я не понимаю по-татарски. Ышанам. Очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине Земфир кайда. Син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Күрәм сине җирдә чәчәкләрдә, үләндәге тамчы гөлләрдә. Миңа карап күз кысасың кебек, урамнардан үткән чакларда. Мин сине Земфир кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине Земфир кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Син беләсеңме? Венер Салимов бит ул танцы проектында катнашты. Әйдә карыйбыз. Әйдә. Венер, мине дә лезгинка биргә өйрәт әле зинһар өчен. Ул сине өйрәтә алмый, Руслан. Нишләп? Чөнки үздә бии белми. Син яшисең әле тик хыялда, йолдыздай бер кабынырсыңмы? Ялгыз таңнар инде күктән атты, ә син иркән табылырсыңмы?
seni izdim her kayda. Sen gene sizmişsin eli. Işanam ışraşır biz. Millemin, kütlemin, düzemin eli. Min seni izdim her kayda. Sen gene sizmişsin eli. Işanam ışraşır biz. Millemin, kütlemin, düzemin eli. Min seni izdim her kayda. Sen gene sizmişsin eli. Işanam ışraşır biz. Millemin, kütlemin, düzemin eli. Min seni izdim her kayda. Sen gene sizmişsin eli. Işanam ışraşır biz. Millemin, kütlemin, düzemin eli. 2 yıl indi. Kliplarda tışım. Klip sayın meni kuyovga chaqiralar. Aşınlıkta bir kimde chaqirmay. Leysen tınışlan. Men rozi. Tınışlan deyim. Bilesің келсе, мен енді 1 yıl senin артыңнан қарап ерейм. Сен бек талантлы, бек матур, сүйкімлі қыз. Һәм білесіңме? Шық миңа күйеуге. А senin kvartiran бар mı? Әліге yok. А машина? Yok. А sıyırın бар mı? Sıyır бар. Бар. Sıyırыңны сау. Мыңа шыққаншы клипларда түшу яқшырақ. 3-ші орын Болат Жиханшин. Мен сенің білән. Yar boyundan qarab turam. Көрдің ме? Болат пиялада башта егет болып шағылды, анарсың қыз. Әлбәттә, бу клипны Таиландта төшерделәр бит. Анда шулай. 1 секундта малайдан кыз ясыйлар. Quyosh bota. Men seni sog'inam. Bek sog'inam seni. Sizam sening ko'zingdan qaynar yosh tomar. Булат, бу кадрны 14-нче тапкыр кабатлыйбыз. Җитте кыланырга. Луиза әзерме? Булат артыннан кабатла. Булат! Sende bit sog'nasam, naq sog'nasam sezam. Selam. Луиза, Lulu, Asim. bu... Bu. Руру, Рара. O'ylagan chog'imni to'yam, yurek qo'g'a. Aşkına ol sine, yoksuna ol sine. Görem ayda senin yüzünü göz oldumda. Tek yanımda sen yok, şuna özgürlenem. Uylarım gel senin belen, benim uylar, benim hisler. Булат, сен шәп актер. Düşümde de, önümde de, her vakitte hisler sana torta, ilerdeler indi. Yar boyuna
Артыңнан қарап тұрам Құяш шыға Сен де бір солмасың Нық сағынасың сездім Менің ойлар, менің күзлер Сенің білән Так, Munir, шляпаңны бүтін кішіге көрсетіп берме анда, яма? Исәмісіз, Камил Марсович. Миңа Индиваның клибі бик нык ошады. Миңа да бірер һәйбәт сценарий язмассызмы? Булат. 100 мең, Булат, 100 мең. 100 мең ул бит зур акча, минем анда акча юк. Алайса 50 мең. 50 мең дә юк. Булат, күпме акчаң бар? 1 мең. 1 мең? Хәзер. Ага. Менә бик шәп сценарий. Ага. Лулу, Бубу, Майкл Джексон, Муса Жалил. Рәхмәт, Камил Марсович, рәхмәт. Munir, тагын әле. Эй! Әйе? Луиза, Әйе? сен ауыр түгілме? Ойлаған шағымны тыям Икенче орын Алия Шарафутдинова. Яры әле син бар. Kişe duman ide Көңіл ярында Кеше үзе күзді салқынар Бүгін язлар келсін үшін Гүлләр үссін үшін Яры әлі син бар, әлі син бар Инәремнән құшарға Син бар, син бар Оқынарға, ышарға Син бар Шашып сүйерге Син бар, Яры әлі син бар жерде Яры әлі син бар жерде Кара әле, күн сайын яңа туфли. Һә телефонын алыштыра алмый. Кеше санаған иде сабырлар Бүгін күннәр күлсін үшін Йөрәк типсін үшін Яры әлі син бар, әлі син бар Инәремнән құшарға Син бар, Оқынарға, ышарға Син бар Беләсеңме, Руслан, бу җыр миңа багышланган. Син Алия белән таныш? Әлбәттә, без аның белән контактта аралашабыз. Ничек? Мин аңа яздым. Алия, сәлам, хәлләр ничек? Ә ул? Ул әле җавап кайтармады. По-любому сиңа багышланган. Яры әле мин бар. Руслан, қора, Алия миңа жауап кайтарды. Нәрсә яза? Қарагыз, бу минем яңа клип. Лайк қойығыз. Яры әле син бар. Яры әле мин бар. Шашып сүйерге Син бар, Яры әлі син бар жерде Яры әлі син бар Руслан, күрдеңме? Анда ниндидер Марат Алиягә смслар яза. Урысча. Рамил гафу ит. Ләкин син Алиягә тең түгел. Марат матур. Вальс бии белә. Кареталы атлары бар. Ярар. Алия, гафу ит. Ләкин син мине югалттың. Безнең юллар айрылды. Теге контактта дуслыкка заявка җибәргән идем бит. Мин аны кире кайтарам. Мин синең бүтән подписчигың түгел, аңладыңмы? Рамил, тынычлан. Всё. Кайнар баштан әйтәсең, Рамил. Күрдеңме? Алия шын татар кызы. Битеннән генә үптерде. Ага. Алия бит яңа гына уянды. Оның авызыннан иіс килә.
Һәм инде беренче урын. Зөләйлә, мин сине яратам. Мин дә. Кара, алар пешән өстендә шәрә егетләрне карап яталар. Соң ул бит Роберт Ямгур белән Мөнир Рахмай. Туктале. Зөләйлә өчәү бит. Алар икәү генә. Senin kara kaşların, senin kara gözlerin, senin yağmurlu sözlerin, yana benim yüzlerim. Senin kara kaşların, senin kara gözlerin, senin yağmurlu sözlerin, yana benim yüzlerim. Ben seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Ben seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Руслан, күрдеңме? Алар клип буе менә булай итеп йөриләр. Менә булай. Кибеттә булган хәл. Исәнмесез, Тәскирә апа? Ләйсән сәлам. Сосискалары бармы? Әлбәттә. Билгесәле. О, рәхмәт, Тәскирә апа. Кара Ләйсән, бар әле кайт әле син. Seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Ben seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Come down. I love you, baby. Sandım başını kırsan iyiydi, yola ezilgenlere. Belki bilmi yüreğimni niye ezilgenlere. Sandım başını kırsan iyiydi, yola ezilgenlere. Belki bilmi yüreğimni niye ezilgenlere. Ben seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Ben seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Come down. Break it down, Руслан карала. Ничек менә Зөләйләгә колхоз басуында клип төшерергә рөхсәт бирделәр микән? Белмим, бәлки председатель аларның фанатыдыр. Муган. yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Ben seni yaratam, yaratam, yaratam. Ben seni baribir özüme karatam. Yaratam, yaratam, yaratam. Seni yaratam, ben seni yaratam, yaratam. Come down. Кызлар, без сезне бик нык иттереп яратабыз. Һәм сезнең клибыгыз тагын да популяррак булсын өчен Без аны әзрәк кенә үзгәрттек. Тебе скучно и одиноко? Ты хочешь поиграть? Шапшак малай. Тогда позвони нам. Шуның белән безнең тапшыруыбыз тәмам. ахыргача караганыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз, дуслар!